Ноябрь адагында Өфөлө безнең бренд халыкара фестивале үтте. Унда шулай ук Башкортстан авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативларының 5нче съезы үтте. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студиялы Гүзәл Мөхәммәтьянова. Съезд йомгаклары һәм уның әһәмияте турында студиябыз кунагы Башкортстан авыл хуҗалыгы консультациялау үзәге директоры Ирек Сакаев менән әңгәмәләшәбез. Ирек Зөфәрович, һаумыгыз. Саумсыз. Авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативлары Өфөгә йыелды. Башкортстанның был яһәттән уртаклашу тәҗрибәһе зур, шулай бит? Шулай, әлбәттә, шушы безнең бренд фестивале майданында безнең инде 5нче кулланучылар кооперативы съезы үтте. Анда инде бик күп катнашучылар, 260тан артык катнашучылар булды. Әйтеп китәргә кирәк, шушындый съезны Россия күләмендә Москвада үткәрәләр һәм менә Башкортстан бердән-бер өлкә Россия күләмендә шушындый съезны әзерләп, үткәреп, кооператив кулланучылар кооперативын бергә җыеп, уртакка салып, бөтен булган проблемаларны, киләчәк юнәлешләрне, нинди менә тренд дибез бит инде васиякка табан атларга дигән гомумән шушы мәсьәләләрне уртак салып әңгәмәләшү үтте. Баш экспо күргәзмә залында безнең бренд фестивале асылды. Был фестивальдә кемдер катнашты һәм уның төп әһәмияте нимәлә? Без инде шушы кулланучылар съезына делегатлар гына җыймыйбыз. Шушы безнең 200дән артык кооператив, гомумән әйткәндә Башкортстанда 450дән артык кооператив бар. Шуның 200дән артыгы эшкәртү белән шөгыльләнә. Шуңа күрә алар җитештерелгән продукция олар менә күргәзмәгә алып килеп, халыкка тәкъдим итеп, аның сыйфаты югары икәнен белсеннәр өчен оештырылган шушы җыелыш безнең. Алар инде киләчәктә кайсыякка табан барып, нинди продукцияга сорау күбрәк, кайсысын үзгәртергә кирәк, гомумән әйткәндә, мөгаен хәләлгә чыгарга кирәктер дигән сораулар килеп тумасын өчен менә шушында бергә җыелып, Россия күләмендәге экспертларны чакыртып, төрле сорауларны карап, шушы күргәзмәне шулай оештырдык. Әйткәндәй, бүген хәләл продукциясына ихтыяҗ зур. Продукция хәләл стандартын алу өчен нинди тикшерүләр үтә? Әйтеп китәргә кирәк, безнең съездда төп спикер булып шушы Россия качество үзәгенең замдиректоры Шумак Александр Сергеевич килеп чыгыш ясады. Олыгына бик кызыклы. Шушының төп сорау булып шушы хәләл тора. Чөнки әйтеп китәргә кирәк, экспортка килгәндә безнең дус булган илләрнең 90%-ын шушы мөселман илләре тәшкил итә. Әгәр дә кеше үзенең продукциясын сатам дисә, читкә чыгып, ул бит инде чит ил генә ерак илләр түгел, якын дус илләр дә безнең гомумән әйткәндә мөселман илләре. Шуңа күрә бу бик мөһим сорау. Аны инде аңа бик мөрәҗәгать искә алырга кирәк. Шуңа күрә безнең шатлыкка күрәдер инде Башкортстан беренчеләрдән булып шушы хәләл сертификациясе бирү үзәген барлыкка китерде. Шуңа күрә без шулай бу сорауда алдынгылардан булып торабыз. Күп өлкәләрдән безгә киләләр, безгә мөрәҗәгать итәләр. Безнең продукцияны яраталар. Продукция, хәләл продукциясы инде ул гомумән сыйфатлы продукция. Ләкин ул продукция чынлап та конкурент булырлык булсын өчен аңа документ, сертификат алырга кирәк. Ул бик тиз генә чара түгел, бик тиз генә вакыйга түгел. Һәм җитди контрольдә тоту бик мөһим. Бик мөһим, шуңа күрә Башкортстан аша шушы сораулар бүгенге көндә күтәрелә һәм дә исбатлана. Форумга килүчеләр Башкортстандың тәҗрибәһе турында нинди фикерләре белән уртаклашты? Әйтеп китәргә кирәк, форумда 150дән артык оборудование җитештерүче һәм азык-төлек продукция җитештерүче катнашучылар булды. Россиянең 15 өлкәсеннән, ул инде ерактан якыннан Киров өлкәләре, Челәбе күрше тирәләр барсы да булдылар. Шулай ук 5 ил катнашты. Безнең Россиядән башка Белоруссия безнең якын дустыбыз,
Казахстан, Өзбекстан, шулай ук Малайзиядан безнең мөселман иле бит инде оннан катнашучылар булды. Шушы гомумән әйткәндә 12 площадкада 70-тән артык спикер чыгыш ясадылар, төрле сораулар каралды. Иң мөһиме шушы берсе белән мөнәсәбәтләр табышып, шушы җитештерелгән продукцияны кешеләргә җиткереп, эшләнгән эш 70-тән артык киши хуҗалыклар, крестьян фермер хуҗалыклары, шәхси эшкуарлар үзләренең крафт продукциясын җитештергән продукциясын халыкка тәкъдим иттеләр. Әйтеп китәргә кирәк, шушы 2 көн ярым, беренче менә 28-ндә башланган, обедтан соң ныклап күргәзмә эшен башлады. 7000-гә якын кеше шушы күргәзмә аша үтеп, үзләренә кирәк продукция алып, читләр белән танышып, менә Казахстанныкы да бары, Үзбәкстанның продукциясы бары, безнең өлкәләрнең Киров өлкәсеннән төрле менә безнең теге көн сайын ала торган продукциялардан Күргәзмә менән якындан танышты инде. Аерылып торган продукциялар да бары, менә шулай халык кызыксынып килеп, әйтеп китәргә кирәк, 3 көнлек табыш 5 миллион чамасы тәшкил итә инде. Бүгенге республикала нисә авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативы бар? Мен инде башта әйтеп киткәнем, 450-гә якын кулланучылар кооперативы безнең Башкортстанда бар. Без инде шушы лидер булып торабыз. Шуларның 25-е быел барлыкка килгән. Шуларның 25-е быел барлыкка килде. Безнең инде төп максат, төп бурыч булып, шушы барлыкка килгән кооперативларны бизнес юлына кертеп ибәреп, алар эшли башласын дип, аларда берләнгән пайчалар үзләренең файдасын күрсен дип, бик күп көч салабыз. Әлбәттә, ул инде хөкүмәт тарафыннан ярдәм да байтак кына күрсәтелә. Киләсе елга 300 миллионнан якын ярдәм күрсәтеләчәк. Шушы алган ярдәмнәр шушы төп рәвештә шушы максатка алганга кулланырга тиешләр. Шуңа күрә әйтеп китәргә кирәк, безнең Башкортстанда bütün юнәлештә кооперация белән капланган. Ул инде ит сөт дисеңме, эшкәртү, төрле бал, дикорослар, чәй, үләннәр, чәкчәк җитештерү, он эшкәртүләр, төрле юнәлештә дә кооператив берләшүләр бар. Шуңа күрә Алла бирсә киләчәктә. Шулай да Башкортстанда иң күбрәге нинди берләшү булса? Иң күбе ул ит эшкәртү беренче урында тора, 39% тәшкил итә. Шуннан соң сөт һәм дә sütten җитештерелгән продукция, теге сырой молоко дибез бит инде җыеп илтеп тапшырырга да мөмкинлекләр бар кооперация аша, яки эшкәртергә дә мөмкинлекләр бар. Алардан кала шушы кыргы үләннәр, төрле чәйләр җитештерү, алардан кала килә инде шушы теге борщевой набор дибез бит инде яшелчә, җимеш үстерү һәм дә гомумән Башкортстанда килә бу соңгы елларда бал эшкәртү юнәлеше дә бик ныклап алга таба атлый башлады. Башкортстан авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативтары ханы буенча ил төбәктәр арасында беренче урынды биләй. Был нинди эштең һөҗүмтәһе нисек уйлыйсыз? Әйтергә кирәк, аларның табышлары да елдан-ел арта килә. Әгәр дә без 2023 елны алсак, 3 миллиардтан артык табыш алганнар. Быел шушы соннан 7-8%-ка зуррак үсәрбез дип өметләнәбез. Бу инде беренчедән Башкортстанда авыл хуҗалыгы да эшләүче халыкның шушы тәртипле бердәм булуы, шәхси хуҗалыкларның күләмнәре шактый гына булу, безнең 600 меңнән артык шәхси хуҗалыклар әлеге көнгә эшләп килә. Шуңа күрә кооперациядә 70%-ка якынының пайчаларының саны шушы шәхси хуҗалыклардан тора. Аларда, Аллага шөкер, әлеге көндә мал кортның күләме, йомырка дисезме, кош ите дисезме, балчылык дисезме, ул инде шәхси хуҗалыкларда безнең Башкортстанда байтак кына. Шуңа күрәдер дә без инде аңа бик нык игътибар итәбез, аларны әйдибез, өндибез, чөнки үзләре калдырылган хуҗалыкларга бик авыртыга туры килә, чөнки берләшеп хөкүмәт менә шу эшкәртү кулланмаларына ярдәм күрсәтеп, аларның табышларының маржинальности без бит инде зуррак булсынга, без бик менә
Бірлікті дүйім көз менен. Шуңа игътибар итәбез. Шуңа күрә бик күп укыту, аңлату эшләре алып барабыз. Менә шушы кооперацияның съезды булуы да шуңа юнәлтелгән. Чөнки шушы безнең вице-премьеры Илшат Фазарахманов үзе шушы съездны алып барып, бөтен булган сорауларга җавап бирүе, утыруы, баштан алып азакка хәтле ул бит инде шушы кооперация соравына нақди игътибар бирү дигән сүз. Съездда тагы нинди проблемалар күтәрелде һәм уларны хәл итү юлдары нисек барланды? Әлбәттә, съездда бер шушы хәләл генә сорау күтәрелмәде. Ул инде әйтеп китәргә кирәк, хәзер бренд, менә безнең бренд дигән күргәзмә үтте бит инде. Брендларны якларга кирәк, чөнки шушы терроризм, кулланучылар терроризм барлыкка килә. Булган брендларны сертифицировать итеп, чит якларда соңыннан килеп, безнеке бит бу дигән тартып алу мөмкинлекләре тумасынга, яисә шушы контроль алган ярдәм, хөкүмәт ярдәмен шушы нәрсә өчен алынган, шуның өчен кулланучыларга кооперативлар, ревизион союзлар тарафында буларга тиешләр, аларның эшләренә игътибар бирелде. Һәм дә күрше регионнар ничек эшләре бара икән, аларның опытлары белән дә, тәҗрибәсе белән дә фикер алмашып, шушы сораулар турында әңгәмә алып бардык. Һәм дә инде шушы халык фермеры дигән Россия күләмендәге ассоциация берләшүе хәзер бик нык көчле хәрәкәт ала. Бездә дә ул халык фермеры дигән ассоциация барлыкка килде. Аны инде безнең бер кооператив хуҗасы Гөлнәр Мировна Дәүләтова дигән эшкуар алып бара, председателе булып. Шуңа күрә анда кирип, гомумән зур хөкүмәт күләмендәге проблемаларны хәл итү мәсьәләләре, шушы сораулар белән алар шөгыльләнәчәк. Чөнки бер кеше үзенең килеп чыккан проблемасын кайда җиткерәлә инде, берләшеп, шушы систематизировать итеп, оештырып, кайсы сораулар күбрәк, нинди проблемалар артыграк дигән сораулар булсын дип, шушы темада уртак салып сөйләштек. Авыл хуҗалыгы кулланучылары кооперативының 5нче съезы һездә нинди тәэсиратлар калдырды? Әйтеп китәргә кирәк, халык күп җыелган иде. Халыкта шушы игътибар бар, шушы күргәзмәгә килеп, без бит сорашабыз азактан, менә ничегрәк булды, сезгә нинди уй фикерләр кертте, бик канәгать кенә булып, күп кеше үзенә яңа ачышлар эшләп таралыштылар. Без инде уйлаубызча, аның файдасы булыр дип, чөнки бергә җыелып, бөтен проблемаларны уртак салып сөйләшкәч, аның барбер да файдасы булачак. Күп кеше әйтә бит инде, менә мин белмәдем, мин ишетмәдем, мин күрмәдем дигәндә, без инде әйтәбез, менә икенче этажга менеп сөйләштек, беренче этажга төшеп, хәзер шуның нәтиҗәсен карагыз дип, пример итеп китереп сөйләшерлек булгач, инде ул бик яхшы йогынты ясый. Шуңа күрә уйлаубызча файдасы булыр дибез, чөнки инде менә килгән күршеләр дә әйтеп киттеләр, Башкортстан, Аллага шөкер, икенчерәк юлдан атлый. Менә сез төрле зурларга гына түгел, зур холдингларга гына игътибар итмисез, нәниләрендә, кешеләрендә бердә калдырмыйсыз, гел бергә алып барасыз. Ул бит инде 12 шушы сөйләшү өстәлләре, 70тән артык спикерлар килеп, халыкка аңлатып, шелтәләргә ничек кирип, ничек үзеңнең сәүдәңне оештыру дигән сүзләр шулай каралгач, алар гомумән яхшы йогынты ясый. Кешеләргә Алла бирсә, результаты булар. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Студиябыз кунагы Башкортстан авыл хуҗалыгы консультациялау үзәге директоры Ирек Сакаев менән Башкортстанның авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативларының 5нче съезы турында әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.